Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гальцин алга таба койбір темалар турында. Интернет балалар өчен түгел. Татарстанда бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил социаль челтәрләрдә теркәлгән яшь буенча чикләү кертергә тәкъдим итте. Шәһәрдәшләрне бәйрәм көтә. Халык күңел ачулары бер юлы 3 майданчыкта узачак. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 50 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 12 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 18584 очрагы теркәлде. 30 минут кемнеңдер гомерен саклап калырга мөмкинлек бирә. Чаллы кан үзәгендә язгы донор акциясе узды. Канга ихтыяҗ һәр вакыт бар. Ул дәвалауда да, ашыгыч ярдәм күрсәтү өчен дә, операциялар үткәргәндә дә кирәк. Бүген шәһәрдә 2300 мактаулы донор бар, ләкин кан барыбер җитми. Толырак мәгълүмат алдагы материалыбызда. Республика кан үзәге базасында кан тапшыручы 7000 ирекле кеше. Шуларның 182-се генә сөяк мие донорлары регистрында. Үзеңнең генетик игезәк 10 меңнән бер очрагында гына табылырга мөмкин. Шуңа күрә регистрда донорлар күбрәк булган саен, пациентларның гомерен саклап калу ихтималы да зуррак, әмма барысы да ярдәм итә алмый. Сайлап алу бик җитди каршылыклар күп. Ну, во-первых, это возраст до 45 лет. Не должно быть никаких серьезных хронических заболеваний. Донор не должен стоять на учете в лечебных учреждениях, таких как СПИД-центр, туберкулезный диспансер и другие. Ну и ряд других заболеваний, которые, например, являются временными противопоказаниями. Это вирусные инфекции, та же ковидная инфекция. Әмнә ковид инфекциясына каршы көрәштә урчыларның плазмасы ярдәм итә. Мондый донорлар үзәктә 63, аларның сафларын Айнур Шәйхов та тулыландыра ала. Аңа нибары 18 яшь кенә булуына карамастан, ул донорлыкка җаваплы карый. Беренче тапкыр кышын кан тапшырдым, бүген икенче тапкыр килдем ди егет. Во-первых, это может помочь в любых ситуациях. Например, в данный момент ситуация с ковидом сильно накалена. И, как я понял, перелив крови это будет тоже помогать. Я также переболел ковидом, и, скорее всего, в моей крови тоже есть антитела, как я понял по новостям. И думаю, что это будет полезно для общества. 4 сәгать дәвам иткән язга акция барышында үзәгә 94 донор килде. Кан тапшыручылар ярдәме белән табиблар 35 литр кан һәм 12 литр плазма әзерләгән. Бу адымның сәбәбе һәркемнең үзенеке, әмма соңгы нәтиҗәдә барысы да бер фикергә килә. Лилия Гальцин, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Быел 26-нчы санлы гимназия беренче сыйныфларны кабул итмәячәк. Бу учреждениенең Россия Фәннәр академиясының база мәктәпләре исемлегенә кертелүе белән бәйле. Барлыгы әлеге исемлектә 108 учреждение. Татарстанда 26-нчы гимназия белән бергә шундый 5 мәктәп бар. Икенче сыйныфка укучылар туплау, автозавод, үзәк, комсомол районнары территорияләре буенча алып барылачак. Исегезгә төшерәбез, 26-нчы гимназия инде күп еллар иң яхшы мәктәпләр рейтингына керә. Әйтик, узган ел ул илнең әйдә баручы югары уку йортларына кергән чыгарылыш сыйныф укучылары саны буенча Россиянең 300 мәктәбе исемлегенә керде. Шулай ук быелдан беренче сыйныфка керү кагыйдәләре үзгәрде. Яшәү урыны буенча теге яки бу мәктәпкә беркетелгән балалар өчен документларны кабул итү 1 апрельдән башланачак һәм 30 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Элек ата-аналар барлык документларны 1 февральгә кадәр уку йортына тапшырырга тиеш иде. Интернет балалар өчен түгел. Татарстанда бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волынец социаль челтәрләрдә теркәлгәндә яшь буенча чикләү кертергә тәкъдим итте. Бу хакта балалар омбудсмены Татарстан Республикасы Дәүләт Советының социаль сәясәт комитеты утырышында белдерде. Үз инициативасын ул балигъ булмаганнарны законсыз протест акцияләренә җәлеп итү һәм тыелган контентның күп сонда булуы белән аңлата. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бәлик булмаганнар арасында мәгълүмати куркынычсызлык бу сүзләр көннән-көн популярлаша бара. Балалар омбудсмены Ирина Волынец фикеренчә, балаларны социаль челтәрләргә керүгә чикләргә кирәк. Проблеманы балалар һәм ата-аналар арасындагы мөнәсәбәтләрне дөрес итеп кору ярдәмендә хәл итеп була. Если наши дети будут оказываться в социальных сетях, начиная с 14 лет, то ничего кроме блага это нам не принесет.
И судя по широкому общественному резонансу, который сейчас пошел в стране, после того, как было предложено ограничить доступ детей к социальным сетям именно возрастом 14 лет, судя по этому, это очень своевременная и важная инициатива, и ее разделяет достаточно большое количество родителей. Социаль шелтерләрдә теркәлгәндә яшь чикләвен кертү ярдәм итмәячәк ди юристлар. Хәзерге вакытта мәгълүмат алмашу буенча дистәләгән кушымталар бар. Шуңа күрә тыюларны җиңел генә әйләнеп узарга була. Моннан тыш интернетның уңай яклары да бар дип саный юрист Руслан Иманов. Бөтен дөнья пәрәвәзе яшүсмерләргә үсәргә, дөньяны танырга, ара-еракларга карамастан аралашырга мөмкинлек бирә. Любой 15-летний подросток при регистрации может указать возраст 18 лет. В первую очередь родители сами должны разъяснять детям, что такое хорошо и что такое плохо. Соответствующие структуры должны блокировать сайты и аккаунты, от которых исходит негативная информация. Доводить специалистами полезную информацию на открытых уроках в школах, училищах, высших учебных заведениях. Прежде чем вводить возрастной ценз, необходимо детально разобраться в данном вопросе. Бу уңайдан шоллылар ни уйлый бу сорау белән без шәһәр урамнарына чыктык. Я против интернета, честно сказать. У меня ребенок 6-летний, да, там дети тупеют, по-другому скажем, понимаете? Ну вот вы своего ребенка как-то вот Не даю, не даю. Чем позже, тем лучше. Почему так считаете? Потому что мы все равно не можем контролировать всего того, что они могут там увидеть, услышать, и их психика еще все равно не сформирована. С 18, с 20. Да, как по паспорту. Как паспорт выдают. Много же сайтов разных. Во все же сайты они блокировки не поставят, а дети лазят везде, сами знаете. Интерес сейчас у детей. Ой-ой-ой. Әлеге идеяны тормышка ашырып булачагы әлегә билгеле түгел. Легенә булмастан, балаларны тиешенчә игътибар биреп кенә яклап була дип белгечләр. Аларның буш вакытларын ничек үткәрүләре, уй-фикерләре, проблемалар турында сөйләшергә, ни белән шөгыльләнүләренә карамастан балаларны мактарга кирәк ди алар. Югыйсә алар мондый игътибарны башка җирдән табачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләрне бәйрәм көтә. 13 март көне халык күңел ачулары бер юлы 3 майданчыкта узачак. Бу Азатлык мәйданында, Җиңү паркында һәм ГЭС бистәсенең Мәдәният һәм ял паркында. Чара 11 сәгатьтә башлана. Бәйрәм программасында халык уеннары, төрле конкурслар, әйлән-бәйлән, җыр бию, иҗат коллективлары чыгышы көтелә. Традицион рәвештә карачкы яндыру Җиңү паркында булачак. Тәмле, сыйфатлы һәм арзан бәядән Шалда авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Тагын бер якындагысы 13 март көнне узачак. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдәшләребезгә авыл хуҗалыгы ярминкәләренә 3 нокта буенча килергә мөмкин. Алар Габдулла Тукай яр буенда, Южный агросәнәгать паркы һәм ипподром территориясендә урнашкан. Узган ярминкәләрдә барлыгы 10 муниципаль районнан 6 миллион сумлык 31 тоннадан артык авыл хуҗалыгы продукциясе китерелгән. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматларыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 15 по 21 марта долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Грин», первый этаж. Аттестационный пункт «Надежность» – проверка качества материалов из сварки разрушающим и неразрушающим методами контроля, а также аттестация сварщиков и специалистов сварочного производства «Панакс». Телефон 70 76 20.